Төбәкләрендә тупланып яшәгән милләтебез, татар халкы, ул инде тупланып яшәгәнне без авыллар булып яшәгәнне исәптә алабыз, һәм инде без өйрәнгәндә дә нәкъ менә тупланып яшәгән җирләргә барабыз. Ягъни безнең бу тарихи җирләребез, алар анда гасырлар дәвамында гомер кичерәләр. Һәм инде без әлеге төбәкләрдә яшәгән милләттәшләребезне яшәү рәвешен, аларның барлык булганлыгын тикшерү өчен комплексный экспедиция уздырабыз. Ягъни аның халык иҗатын, фольклор ягыннан килеп өйрәнәбез. Сәнгать ягын, аларның киемнәрен, аларның яшәү рәвешен, аларның торак пунктларын өйрәнәбез, чигү, тегү, башка юнәлешләрне өйрәнәбез, тел үзенчәлекләрен өйрәнәбез, кабер ташларын. Менә боларның барсында да без телгә бәйле материал белән очрашабыз. Ягъни инде диалектлар белән, сөйләшләр белән һәм инде диалектология фәненә телибезме, теләмибезме, һәр шушы юнәлештә өйрәнү, юнәлештә эшләүче фәнни хезмәткәр диалектология фәне белән турыдан-туры эшли, һәм инде ул безгә үзебезнең халкыбызның олы тарихлы булуын, күп географик җирлекләрдә күп халыклар белән янәшә һәм башка шушындый үзенчәлекләре бар икәнен өйрәнәбез. Һәм инде фәнни эш барышында без аларның барсына да игътибар итәбез. Ни өчендер аерым очракларда диалектология фәненә, диалектларны өйрәнүгә карата фәнгә, фәнни хезмәткәрләргә бик үк аңлашылып бетмәгән мөнәсәбәт була. Бу халыкны бу юнәлештә өйрәнү телне халыкны аеруга, таркатуга китерә дигән фикер яңгыраштыра. Менә әле соңгы мисал итеп мин күптән түгел менә Сәхнә журналын алып карасагыз, анда бер шушындый сүз бар. Дөбъяз сөйләшенә бәйле рәвештә сорау булгач, диалектология ул бернигә дә кирәк булмаган фән инде ул дигән, мин гомуми планда гына әйтәм, сүзе сүзгә түгел, менә шушындый сүз әйтелә. Менә мондый мәсьәләләрдән безгә китәргә кирәк. Сәбәп нәрсәдә? Сәбәп галимнәрдәме? Без нәрсәнедер эшләп җиткермибезме? Биюләрне өйрәнә башлыйбыз икән, без ансамбльнең концертына барабыз икән, анда безнең концертта рәттән китә. Әстерхан татарларының биюе, Себер татарларының биюе, Пенза һәм башка һәм башка китә. Киемнәрне алып карыйбыз икән, без һәрберсе мактанабыз, менә татарның киемнәре, аның бизәкләре, аның чигүләре, аның башка юнәлештәге сәнгать байлыклары күп төрле, олы тарихлы һәм башка һәм башка. Ни өчендер телгә килгәчтән без шушындый нигә килеп чыга башлыйбыз. Шуңа күрә безнең һәр юнәлешебез дә ул диалектология фәненә турыдан-туры бәйле. Диалектология, диалектларны без тиешле дәрәҗәдә өйрәнмибез икән, без халык иҗатының борынгы дастаннарыбызны да, әдәбиятның борынгы чор һәм урта гасыр чыганакларыбызны тиешле дәрәҗәдә өйрәнелмибез. Кабер ташларын өйрәнә башласак та, җырларыбызны, башка жанрларыбызны өйрәнә башласак та, шушы һәм инде сәнгать юнәлешендәге барлык терминология, аларның төрле җирләрдә яшәгән милләттәшләребезнең аларны нинди терминнар белән атыйлар, алар менә шушы мәсьәләләргә тиешле дәрәҗәдә керә алмаячакбыз. Шуңа күрә менә бүген инде безнең төп белгечләребез биредә. Диалектология фәне бик катлаулы фән. Диалектология юнәлешендә эшләүчеләр беркайчан да күп санда булмадылар. Алар бүген дә 2-3 кенә кеше бу юнәлештә эшли. Ул башка фәнни учреждениеләрдә дә шулай, башка республикаларда, дәүләтләрдә. Менә бүген инде пресс-конференция вакыты күпме мөмкинлек бирелә. Безнең төп белгечләребез сезнең карамакта. Шуңа күрә без мөмкин булганча әлеге мәсьәләләргә тирәнрәк кереп, сорауларыбыз аша мәсьәләләргә ачыклык кертергә тырышырга һәм инде бүгенге вазгыятьне, бүгенге хәлебезне мөмкин булганча ачыкларбыздыр дип уйлыйм мин. Рәхмәт, Олег Ришатович, сез диалектологиянең менә тарихы хакында әйтеп китсәгез иде. Без инде татар диалектларын өйрәнүче галимнәр турында, аларның хезмәтләре турында пресс-конференцияләрдә шактый күп сөйләдек, мәкаләләр дә басылды. Шуңа күрә мин кыскачарак тотарга тырышырмын. Татар теле диалектларын өйрәнүче беренче галимнәрнең нәрсәне ассызыклап китәсем килә, беренче галимнәр татарлар түгел, ә менә рус милләтеннән булган галимнәр, немец милләтеннән булган галимнәр икәнлеген тюркологларның һәм татар диалектологиясенә нигез салучы итеп тә без Александр Григорьевич Бессоновны саныйбыз. Аның 1881 елда татар сөйләшләрен өйрәнүгә багышланган беренче махсус, монда фәнни яктан өйрәнүгә икәнен басым ясап әйтәсем килә, фәнни яктан өйрәнүгә багышланган беренче хезмәте басылып чыга. Ул «О говорах казанского татарского наречия и об отношении его к ближайшим к нему наречиям и языкам» дип атала. Бу хезмәттә беренче тапкыр татар диалектларын бүләргә, татар диалектларының классификацияләргә, менә монда бүләргә дигән сүзгә тагын бер тапкыр, бүлгәлеләр дигән сүзгә бер генә аңлатма биреп китәсем килә. Фәндә бар классификация дигән термин. Һәрбер фән тармагы бөтен нәрсәне дә классификацияләргә, аны билгеле бер полкларга бүлгәләп куярга, аларны шушы яктан классификацияләп аңлатырга омтыла. Бу нинди генә фән булуга карамастан, математикамы, физикамы, телме, әдәбиятмы, без һәрвакытта ниндидер классификация ясыйбыз. Менә шушы классификацияне татар теле диалектлары өлкәсендә беренче классификацияне нәкъ менә Бессонов башкарып чыга. Ул анда татар теле сөйләшләренең беренче аларның характеристикаларын бирә. Инде 20-30 елларда бу мәсьәләләр белән безнең шөгыльләнә анда Җамал Валиди, кыска-кыска гына бик зур булмаган ниләр, экспедицияләр үткәрелә, Шакир Рамазанов тарафыннан үткәрелә. Чын мәгънәсендә инде фәнни рәвештә өйрәнү менә безнең институт булдырылганнан соң 1939 елда тел, әдәбият, сәнгать, ул вакытта тарих институты оештырыла һәм монда тел бүлеге булдырыла, һәм безнең диалектологларыбыз 40 елны, 39 елның көзендә үткәрелә, оештырыла институт, ә 40 елның җәй аенда инде безнең хезмәткәрләребез, телчеләребез дип әйтик, Латиф Җәләй җитәкчелегендә беренче экспедициягә чыгып китәләр. Беренче экспедиция безнең була Себергә, Бараба диалекты вәкилләрен өйрәнергә чыгып китәләр. Шушыннан башлап, менә Җамал Валиди, шушы безнең институттагы диалектологик эшчәнлекнең нигезендә башында торган кеше, ул диалектология буенча беренче диссертацияне дә яклый, урта диалектка багышланган, ул татар диалектологиясе дигән беренче дәреслекне дә эшли һәм татар теле буенча булган беренче сүзлекләрен дә бастырып чыгара. Шулай ук экспедицияләр вакытында фәнни хезмәткәрләр халыктан материалны махсус анкеталар ярдәмендә, махсус программа ярдәмендә җыялар. Ягъни башыңа нәрсә килде, шуны уйлап кына түгел, ул фәнни яктан эшләнгән анкеталар, программалар ясала, шулар нигезендә материаллар туплана. Менә шушы программаларны, анкеталарны да эшләүнең башында торган галим безнең Латиф Җәләй. Һәм нәкъ менә 50-нче, 60-нчы елларда эшләнә башлый бик тә зур проект. Ул русларда башлана. Башта рус сөйләшләренең атласы төзелә. Аннан соң инде төрки халыкларда да шушы эш башлана. Төрки халыкларның диалектларының, сөйләшләренең атласы төзелә башлый. Һәм 50-нче, 60-нчы елларда нәкъ менә безнең институтның галимнәре беренчеләрдән булып төрки халыклар арасында шушы эшкә кушылып китәләр. Гомумән 50-нче, 60-нчы, 70-нче, 80-нче елларның экспедицияләре менә шушы атласка материал туплау белән бәйләнгәннәр. Без аның 2015 елда бу атлас 1989 елда төзелеп бетә. Ул вакытта төзелеп беткән атлас инде ул бик зур форматта, менә шушы өстәл зурлыгы дип әйтсәм ялгыш булмас. Без инде аның компактныйрак версиясын бераз гына төзәтеп, үзгәрешләр кертеп, 2015 елда менә шушы атласын төзедек. Бу атлас гади генә китап түгел. Бу институт диалектологларының бик зур хезмәте. Ул ел саен айлар буена экспедицияләрдә утырган. Монда 246 карта бирелгән. Ул картага төрле аваз күренешләре, лексик үзенчәлекләр, морфологик үзенчәлекләр төшерелгән. Аларның һәрберсе авыллар буенча, барысы 1000гә якын авылны йөреп чыгалар. Анда принцип булай, ул 1000 авыл эчендә дә бөтен, нигездә бөтен авылларны йөреп түгел дигән түгел, аның принцибы буенча бер авыл һәм диаметрда ул 15 километрны ала, 15 километр эченә керә икән, мәсәлән, анда 5-6 авыл, шул авылдан берсе карала. Ул инде алар якын бер-берсенә, шуңа күрә шундый принциптан эшләнә. Һәм менә шушы вакытта безнең барлыкка килә инде зур-зур галимәләребез. Ул Наҗия апа Борһанова, ул Ләйлә Тахировна Махмутова мишәр диалекты буенча шул дәрәҗәдә камил из опыта изучения тюркских наречий дигән бүгенге көндә дә эталон булырлык дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә эшләнгән хезмәтнең авторы Ләйлә апа Тахировна эшли шушы елларда. Бу вакытларда безнең инде менә 20-нче елларда, 90-нчы елларда, 2000-нче елларда докторлар булган галимәләребез Дөрия апа Рамазанова, Флера апа Баязитова керәшеннәрне өйрәнә. Дөрия апа Рамазанованы инде беләсез, ул Урал буе сөйләшләрен өйрәнә. Фәрит абый Юсупов бу вакытта аспирант. Алар да шушы атласны җыю эшендә катнашалар, шуның белән үсәләр. Дистәләгән монографияләре чыга, докторлыклар яклана. Тагын бер зур хезмәтебез итеп күрсәтәсебез килә, менә безнең диалектологларның заманында чыгарылды татар теленең 3 томлык диалектологик сүзлеге, аның аңа хәтта инде вагараклар да, кечерәкләр дә чыкты. Һәм менә ул безнең 2009 елда татар теленең зур диалектологик сүзлеге чыгарылды. Ул 40 мең берәмлектән тора. Монысы шулай ук шушы диалектологларның эшчәнлегенең бер нәтиҗәсе дип әйтик. Һәм Мәгариф нәшриятында безнең 2008 елда менә шушындый татар халык сөйләшләре дигән ике китаптан торган шушындый зур хезмәтебез басылып чыкты. Бу хезмәттә бөтен татар сөйләшләренең үзенчәлекләре, фонетик үзенчәлекләре, грамматик үзенчәлекләре, лексик үзенчәлекләре тәфсилләп язылган. Һәм менә монда игътибар итәсем килә бер нәрсәгә. Менә кайсы гына хезмәтне алсак та, менә монда иң башта башлаганда җөмлә нәрсәдән башлана. Теге яки бу күренеш турында сөйләгәндә, грамматик күренеш турында сөйлибезме, авазлар күренеш турында сөйлибезме, иң беренче җөмлә булып бара ул. Бу сөйләш татар теленең бөтен сөйләшләре белән уртаклык күрсәтә. Татар теле сөйләшләренең вокализм системасы, ягъни сузык авазлар системасы булсынмы, иң беренче чиратта сузык авазлардан башлыйбыз инде, димме? Вокализм системасы бөтен сөйләшләр эчендә уртаклык күрсәтә. Безне алар татар телебезне тел итеп берләштереп торучы төп төш элементлар икәнлегенә галимнәр һәр вакытта басым ясап киләләр. Менә шушы җөмләне күп очракта күрми калалар да, алар бүлгәлиләр диләр. Бу дөрес түгел. Чынлап та татар диалектларының сөйләшләренең иң беренче чиратта кайсы гына хезмәттә карасак та, ул диалектларның берлеген, сөйләшләрнең берлеген, уртаклыгына басым ясап әйтелгән җөмләләрдән башланып китә. Инде бүгенге көндә безнең диалектлар өлкәсендә экспедициялар һәм инде атлас дип әйттеләр. Менә монда без үрнәк өчен бер шундый карта эшләдек. Менә монда инде татар халкының нәкъ менә бүленмәс бер милләт буларак яшәүче халыкның нинди киңлекләрдә урын алуын күрсәтә. Диалектологиядән башка шушы рәвешле бер бөтен халык итеп күрсәтеп өйрәнү бу башка фәндә бу мәгънәдә алынмый. Менә монда без Волгоград өлкәсенә кадәр икәнен күрәбез. Волгоград, Калмыкиядан башлап, менә монда Кемеровага кадәр. Менә бу тулысынча өйрәнелеп чыккан территория. Менә шушыны бер бөтен итеп карарга кирәк безгә. Менә шушы һәрбер сөйләшләрне күз алдына китерегез. 50-60 елларда безнең диалектологларның ни дәрәҗәдә титаник хезмәт икәнлеген тагын бер тапкыр басым ясасым килә. Алар җәй көне дисеңме, көз көне дисеңме, пычрак дисеңме, атларга утырып, арбаларга утырып, бу әйберләрне йөреп, өйрәнеп чыкканнар һәм монографик хезмәтләр итеп шушы атласта һәм шушы сүзлектә һәм инде нигезендә менә шушы халык сөйләшләре китапларына чагылдыруга ирешкәннәр. Бүгенге көндә без татар сөйләшләрен бүгенге көндә дә өйрәнүләр дәвам итә. Без инде татар сөйләшләрен бүгенге көндә ареал планда карыйбыз, ягъни аерым-аерым һәрбер сөйләшне карамыйбыз. Без менә бүгенге көндәге өйрәнә торган төп объектыбыз, урта диалект булсынмы, көнбатыш диалект булсынмы, ареал планда бөтен диалектларның бер үзенчәлекләрен, аларны берләштерүче үзенчәлекләрне басым ясап, шушы моментларны өйрәнәбез. Шулай ук омтылышлар ясыйбыз, өйрәнергә тырышабыз. Бүгенге көндәге, мәсәлән, кстати, без генә түгел, мәсәлән, Мәскәүдә институт языкознания, тел белеме институты бар, Себердә, Сибирский, ничек әле, филиал. Саран, андагы тел филология институтында да. Менә монда ике якта бүгенге көндә Россиядә иң көчле ике үзәк ул Мәскәүдә, менә шушы тел белеме институтында һәм Себердә, Новосибирскида урнашкан. Монда да диалектларны, сөйләшләрне өйрәнү бара. Һәм алар бүгенге көндә сөйләшләрнең шундый дәрәҗәгә барып җиттеләр, бик зур төгәл аппаратлар ярдәмендә өйрәнәләр. Махсус барокамералар ярдәмендә, компьютер программалары ярдәмендә өйрәнәләр. Анда һәрбер авазның әйтелешендәге аваз сөйләм аппаратының һәрбер телнең урынын төшерә торган махсус аппаратлар ярдәмендә, акустик яктан яңгырашның янында төзиләр. Һәрбер телнең сөйләшләренең акустик картасын, артикуляцион картасын төзүләр белән эшлиләр. Без дә әлеге институтлар белән хезмәттәшлектә торабыз, әлеге яңалыкларны өйрәнергә тырышабыз. Мөмкинлектән килгәнчә, менә шушы дәрәҗәгә, алар дәрәҗәсенә үк күтәрелергә омтылыш ясыйбыз дип әйтәсем килә инде. Әлишат, нигә кирәк бу өйрәнү? Менә бу өйрәнү нәрсәгә кирәк дигән вакытта, беренчедән, ул диалектлар халыкның җанлы сөйләме. Иң беренче чиратта безнең туган телебез дигән вакытта, ул менә шушы диалектлар, ул менә шушы диалектлардан тора. Телне өйрәнү, ул безнең тарихыбызны өйрәнү, каян килеп чыкканлыгыбызны өйрәнү. Тел аркылы без бик күп төрле тарихи мәгълүматлар гына түгел, телнең үсешен, телнең тарихын күрәбез. Инде без бит, безнең бар бөтен монда аерырга кирәк, әдәби телне һәм диалектларны аерып карарга кирәк. Әдәби тел ул нормалаштырылган, ниндидер бер кыйсаларга кертелгән, һәрбер диалект вәкиле өчен дә алар бер-берсен дөрес аңласыннар өчен, дөрес кулланышсыннар өчен эшләнгән махсус нормалаштырылган тел. Ул гомум әдәби телнең бер өлеше. Диалектлар кебек. Бер дәүләт, бер милләт булып яшәп, бер-берең белән тиешле дәрәҗәдә аралашуларны һәм инде яшәешне көйләү өчен. Көйләү өчен кирәк, ие. Чөнки документация дигән әйбер бар, матбугат дигән әйбер бар, укыту дигән әйбер бар. Белем бирәсең икән, белем биргән вакытта, димәк, мәгариф системасында да бер телдә без бөтенебез дә бергә өйрәнергә тиешбез. Шул ук вакытта ул диалектлар кирәк түгел, диалектлар булырга тиеш түгел дигән сүз түгел. Диалектлар бүгенге көндә әдәби телебезне баетып торучы бер күренештә итеп карарга кирәк. Һәм ул безнең һәрберебезнең дә иң беренче чиратта туган теле, әтиебезнең, әниебезнең, әби-бабаларыбызның теле икәнлеген дә онытмаска кирәк. Без аны киресенчә сакларга тиешбез шулай ук. Әдәби телдә без хөкүмәт оешмаларында, мәктәптә, матбугат чараларында, укытуда, фәндә әдәби телдә файдаланабыз икән, инде үзебезнең авылыбызда әтиләребез, туганнарыбыз белән безгә үзебезнең сөйләшләребездә сөйләшергә беркем дә комачауламый һәм комачауларга тиеш тә түгел. Рәхмәт. Энҗе Ханафиевна, сезгә сорау, сүз татарның төп диалектлары хакында белешмә бирсәгез иде кыскача, һәм менә соңгы елларда бит инде безнең татар теленең урта сөйләменең бер өлешен, сөйләмен башкорт теленең диалекты дип атадылар. Менә сезнең фикерегез моңа карата. Микрофонга басыгыз, пожалуйста. Иң беренче, шактый еллар Казан федераль университетында диалектология фәнен укытучы буларак, әлеге фәнгә студентларның әлеге мөнәсәбәтен әйтеп китәсем килә. Чынлап та әлеге диалектология фәне студентлар өчен бик яратып кабул ителә торган фән. Студентлар әлеге фән белән аудиториягә керүгә, нәкъ менә шушы фән турында сөйләшә башлауга үзләренең туган якларындагы, үзләренең сөйләмнәрендәге үзенчәлекләрне искә алалар. Әлеге үзенчәлекләр турында алар кызып-кызып сөйләшәләр. Әлеге үзенчәлекләрнең ни өчен аларның төбәгендә булуы турында алар укытучы белән фикер алышалар, укытучылардан сорыйлар. Һәм нәкъ менә шушы сорауларга безнең диалектология фәненнән алар җавап алалар. Шуңа күрә әлеге фәнне студентларга нәкъ менә филологларга укытуның мин бик зур әһәмияте бар дип саныйм. Диалектология фәне нигездә ул безнең җирле төбәкләрдә яшәп килә торган җанлы сөйләм телен өйрәнә. Ягъни икенче төрле итеп әйткән вакытта, халык сөйләм теленең әдәби телдәге һәм әдәби телдә булмаган күренешләрен тикшерә һәм аларга фәнни анализ бирә. Туры гына итеп әйткән вакытта, диалектология фәне ул безнең телне территориаль аспектта өйрәнә. Алдагы чыгыш ясаучылар Ким Галимовичның, шулай ук Олег Ришатовичның чыгышларыннан сез күз алагансыздыр инде. Татар диалектологиясе ул безнең татар тел белемендә бүгенге көндә иң яхшы, иң тирәнтен өйрәнелгән тармакларның берсе. Безнең диалектолог галимнәребез әле нәкъ менә шушы җирле үзенчәлекләрнең тулы килеш сакланган вакытыннан башлап, менә Олег Ришатович әйтеп китте, экспедицияләрнең кайсы вакытлардан башланганлыгын. Шул вакытлардан башлап шушы төбәкләрдәге материалны туплаганнар. Әлеге материалны туплау бүгенге көндә дә бара. Һәм әлеге материалның кыйммәтен без һәм галимнәр, һәм журналистлар, һәм гомумән халкыбыз киләчәктә әле бигрәк тә аңлар. Чөнки әлеге мәгълүматларда безнең халкыбызның тарихы, безнең халкыбызның гореф-гадәтләре, безнең халкыбызның фольклоры, гомумән безнең халкыбызның көнкүреше, менталитеты, көнкүреше сакланып калачак. Һәм менә шушы материаллар җыю белән генә чикләнмиләр безнең галимнәребез. Алар әлеге материалларны алып кайталар. Аларны менә сез атласның бер генә битен карасагыз да күз аллыйсыз аны, лингвистик карталарга төшерәләр. Аларның үзенчә менә бу һәрбер сөйләшнең уртаклыкларын табалар, һәрбер аларның аерымлыкларын күрәләр. Аларны архив документлары белән берлеген тикшерәләр. Шул рәвешле алар инде халкыбызның нәкъ менә шушы җанлы сөйләм телен күзәтәләр. Шушы күзәтүләрдән чыгып, безнең татар теле ул өч диалектка бүленеп карала. Ул урта һәм көнбатыш диалектлар һәм көнчыгыш диалектлар төркеме. Әлеге бүленеш ул территориаль лингвистик принциптан чыгып эш ителә. Һәм менә әлеге территориаль лингвистик принцип ул безнең этник принципка да туры килә. Мәсәлән, шул ук безнең урта диалект ул Казан татарлары, көнбатыш диалект ул безнең мишәрләр, көнчыгыш диалект ул безнең Себер татарлары белән билгеләнә. Урта диалект сөйләшләрен урта диалект дип әйтәбез. Әлеге диалектлар алар үзләренең аваз әйтелешләре, авазлары, шул ук вакытта әйберләрне атау ысуллары һәм шул ук вакытта грамматик формалар, грамматик конструкцияләр белән әдәби тел белән һәм үзара шактый якын торсалар да, алар арасында үзенчәлекләр бар. Әлеге үзенчәлекләр алар нәрсәләр белән бәйле соң? Әйдәгез, без сезнең белән берничәсен генә санап китик. Берничәсен генә искә төшерик. Иң беренче, безнең татар халкының, сез бик беләсез, зур территориядә таралып утырганлыгын. Һәм менә үзәктән еракта, ягъни изоляцияләнгән хәлдә, аерымланган хәлдә яшәгән өлешләре бар безнең татарларның. Һәм менә нәкъ менә шушы рәвештә яшәү, аларның сәяси, икътисади, мәдәни яктан безнең үзәктән аерымлануы. Һәм менә шушы сәбәпләр аларда тел үзенчәлекләренә, тел үзгәрешләренә китерә. Беренчедән, бик кызык күренеш һәм бик әһәмиятле күренеш. Әлеге территорияләрдә яшәгән татарларның сөйләмендә безнең борынгы формалар сакланып кала. Борынгы формаларны без әле бу формаларга яңадан әйләнеп кайтырбыз. Аларны нәрсә белән, нинди предметлар белән бәйләргә мөмкин булганлыгын. Икенчедән, нәкъ шушы аерым территориядә яшәгән вакытта аларның сөйләмнәрендә аерым үзенчәлекләр барлыкка килә. Өченчедән, алар шушы территориядә үзләре белән янәшә яшәгән халыкларның, янәшә яшәгән төрки халыкларның, төрки булмаган халыклар белән тәэсире нәтиҗәсендә шулай ук аларда үзенчәлекләр барлыкка килергә мөмкин телләрендә. Бу беренче зур сәбәп булса, икенчесе безнең элеккерәк булган административ чикләр бар. Менә шушы сөйләшләрнең исемнәренә генә килгән вакытта да, мәсәлән, Казан арты сөйләшләреннән без Мамадыш сөйләшен беләбез, без Лаеш сөйләшен беләбез, без бик зур территорияне алган Минзәлә сөйләшен беләбез. Нәкъ менә бу сөйләшләрнең исемнәре элеккерәк булган административ, мәсәлән, Минзәлә өязе, Мамадыш өязе, Лаеш өязе, нәкъ менә шушы өязләрнең исемнәре белән билгеләнүе нәкъ менә шушы фактны раслый. Шул ук вакытта сөйләшләрнең тел үзенчәлекләренең барлыкка килүенә дини факторның да безнең йогынтысы бар. Бу очракта инде без керәшен сөйләшләрен күз алдына китерәбез. Аларда ул бигрәк тә аның лексикаларында чагылыш таба. Менә шушындый үзенчәлекләр безнең татарларның төрле территориядә яшәгән татарларыбызның сөйләмендә аерым үзенчәлекләргә китергәндә. Әгәр дә инде нәкъ менә шушы өч диалектның аерым сөйләшләренә килсәк без, безнең урта диалект ул нигездә Татарстан территориясендә урнашкан һәм әлеге Татарстан территориясендә урнашкан сөйләшләр, алар безнең Казан арты, Тау ягы һәм Кама аръягы нәкъ өчкә бүленә. Казан артында безнең санап әйткәнчә Мамадыш, Балтач, Лаеш, Дөбьяз. Менә сез искә алган шу әлеге сөйләшләр, Иделнең уң як ярында безнең тау ягы сөйләшләре таралган. Ә инде Кама аръягында гомумән сөйләшләр арасында үзенең иң зур территориясе белән аерылып торган Татарстан Республикасы белән генә чикләнмәгән Башкортстан Республикасында һәм Удмуртия республикаларында таралган Минзәлә сөйләше. Татарстан Республикасыннан тыш безнең урта диалект сөйләшләре алар Башкортстан Республикасында без берничәсен генә Бөре, Төпекәй, Златоуст сөйләшләре, бит һәм башкалар. Шулай ук безнең Удмуртия Республикасында, менә Удмуртия Республикасы һәм Киров өлкәләрендә безнең бик кызыклы сөйләш, менә борынгы формалары белән һәрвакыт ул тел тарихчыларына материал бирә торган сөйләш, ул безнең Нократ сөйләше урын ала. Шулай ук безнең Марий Эл Республикасында бәрәңге сөйләше һәм Пермь краенда Пермь сөйләше, Курган, Чиләбе, Оренбург, Самара, Әстерхан өлкәләрендә, шулай ук Екатеринбург өлкәсендә име, шулай ук безнең урта диалектның аерым сөйләшләре таралган. Ә инде көнбатыш диалектка килсәк, көнбатыш диалект шулай ук безнең бик үзенчәлекле диалект. Икенче төрле без аны мишәрләр дип әйтәбез бит инде, әмма әлеге диалект вәкилләре алар нигездә Татарстан Республикасында һәм шулай ук Татарстаннан читтәге читтә яшиләр. Безнең Казан ханлыгы вакытында ук инде әлеге диалект вәкилләре алар Россия кысаларында яшәгәннәр. Казан ханлыгын басып алганнан соң безнең Россия чикләрен киңәйтү максатыннан корылмалар төзелгән һәм әлеге корылмаларны саклау өчен һәм төзү өчен безнең башка халыклар белән беррәттән татарларны да күчереп утырту сәясәте булган һәм шуның нигезендә безнең Ульян өлкәсендә Татарстанданың кайбер төбәкләренә, Башкортстанга, Самара якларына әлеге диалект вәкилләре күчерелеп утыртылган. Һәм менә шушы төбәктәге татарлар белән бергә аралашу нәтиҗәсендә шулай ук шактый кызыклы гына безнең көнбатыш диалект сөйләшләре туган. Ул безнең, мәсәлән, Түбән Новгород өлкәсендә Нижгар мишәрләре дип әйтәләр, яме Сергач мишәрләре безнең, Мордовиядә безнең Темников һәм Ләмбрә сөйләшү вәкилләре, Ульян өлкәсендә безнең Хвалын һәм Мәләкәс сөйләшү вәкилләре, Татарстан территориясе һәм Чувашиядә безнең Чүпрәле сөйләшү вәкилләре, Татарстанның үзендә Чистай сөйләше, Башкортстанда безнең шулай ук кызыклы, үзенчәлекле Стәрлетамак һәм Байкыбаш сөйләшләре бар. Оренбургта Шарлык сөйләше. Менә шушы рәвешле көнбатыш диалектның шулай ук сез күрәсез территорияләрен менә санаганнан шактый зур территориядә һәм төрле территорияләрдә вәкилләре яшиләр. Ә инде безнең көнчыгыш диалектлар системасына килгәндә, шулай ук безнең бик кызыклы үзебезнең телебезнең бер кызыклы үзенчәлекле диалекты буларак ул өч диалекттан торган, әлеге диалектлар аерым сөйләшләрдән торган Тубыл-Иртыш диалекты, Бараба диалекты һәм Том диалектларын берләштерә. Менә шушы рәвешле кыскача гына әйткән вакытта безнең диалектлар һәм сөйләшләрнең бүленеше шушы рәвешле. Ә гомумән мин менә Олег Ришатович берничә фикерне әйтеп үткәрде. Инде гомумән менә бу диалектларны өйрәнү, диалектология фәненең кирәклеге турында чынлап та бу безнең татар тел белемендә генә түгел, ул гомумән рус филологиясендә дә әлеге фикер очрый. Чөнки хәзерге көндә мәсәлән урбанизация, глобализация, татар әдәби теленең тәэсире нәтиҗәсендә безнең диалектларыбызның үзенчәлекләре күпмедер дәрәҗәдә кими дә барадыр. Әмма аларны өйрәнүнең әһәмияте зур һәм бүгенге көндә дә аларның әһәмияте арта барадыр. Беренчедән, без тел тарихы дип әйтәбез, халык тарихы дип әйтәбез. Чөнки тел тарихы турыдан-туры халык тарихы белән бәйләнгән. Нәкъ менә бу урында диалектология фәне һәм тел тарихы фәнен аларны берничек тә бер-берсеннән аерып булмый. Чөнки алар берсен-берсе туендыралар. Тел тарихчылары үзләренең күпчелек сорауларына җавапларны диалектлардан табалар. Чөнки без диалектларыбызда үзебезнең борынгы формаларыбызның, борынгы сүзләребезнең сакланганлыгын аны аңлатып тору кирәкми дә, без аларны бик яхшы беләбез. Шул ук вакытта диалектология фәне шулай ук тел тарихыннан үзенә материал таба. Менә бу рәвешле караган вакытта безнең тел тарихы гына түгел, хәзерге бүгенге телебезнең төзелешен өйрәнгән вакытта да без һәрвакыт диалектларга мөрәҗәгать итәбез. Икенчедән, диалектлар, диалектлардагы материал ул безнең рухи байлыгыбыз. Без андагы булган, мәсәлән, шул ук халкыбызның көнкүреше, халкыбызның тарихы, халкыбызның йолалары, гореф-гадәтләре. Шуларның барысының атамаларын, аларның һәрберсенең тарихын без шушы диалектларда саклап калганнар. Мәсәлән, немец диалектологи Штро менә мондый сүз әйтә. Ул болай ди: "Диалект рисует в красках то, что литературный язык представляет лишь в общих очертаниях", ди. Ягъни гомуми күзаллаулардан гына бирә торган татар әдәби теленең сурәтләү телен, ничек болай инде, аңладыгыз инде, әйеме? Гомуми күзаллаулардан гына сурәтләгәнен әдәбиятның диалектлар рәсемдә күрсәтәләр. Чынлап та без күп кенә күренешләрнең, күп кенә төшенчәләрнең нәкъ менә нечкәлекләрен диалект сөйләмендә, диалектлар Рәхмәт. Күрәбез. Милләттәшләребезнең яшәү урыннарын алып карыйбыз икән, менә Себер ягына чыгып йөрибез без, эшлибез ел саен. Саз сөйләше бар, урман ягында яшәүче милләттәшләребез бар. Ягъни алар турыдан-туры шушындагы географик мөмкинлекләргә чыга. Астраханьга барабыз икән, аларда бер төрле табигать, аларның бер төрле һава торышы һәм башка яшәү рәвеше. Менә шушы рәвешле барлыкка килә үзенчәлекләр. Аны гади һәм инде табигый әйбер итеп кабул итәргә кирәк безгә менә Монысы шушы. Бу беренче. инде Рәхмәт. телне баету мәсьәләсе. Икенчедән, хәтта менә шушы яңгыр ява. Без яңгыр яваны, менә журналистлар да, язучылар да шулай бит инде. Без аны ләйсән яңгыр бар икәнен беләбез, яңгыр коеп яуганын беләбез, әйеме? Ә менә сөйләшләргә чыксагыз, сез әлеге сөйләшләрдә ул яңгыр явуның нинди генә төрләре юк. Мисаллар? Нинди генә исемнәре юк аларның. Аларның мисалларын сез барысын да безнең хезмәтләрдән күрә аласыз. Безнең хезмәтләрне күбрәк укыгыз, безнең хезмәтләр белән күбрәк танышыгыз. Шул вакытта сез үзегезнең күп кенә сорауларыгызга җавапларны әлеге хезмәтләрдән Рәхмәт. табасыз. Менә без хезмәтләр турында сөйләргә сүзне бирик Алина Җәмиловнага, һәм сез менә Башкортстан, Көнбатыш Башкортстанда вәкил буларак шул сөйләм хакында да әйтеп китсәгез иде. Аны бит инде башкорт сөйләме дип әйтергә теләүчеләр бар. Без 30-га якын, быел безнең 30-га якын китап дөнья күрде. Бу инде турыдан-туры милләттәшләребезгә мөмкинлек тә булыр, танышырга мөмкинлек булсын дип, халык сан алуга да бәйле рәвештә эшләдек без аны. Элегрәк чыккан китапларны яңадан чыгардык. Аерым китаплар беренче тапкыр дөньяга чыктылар. Шуңа күрә турыдан-туры диалектологиягә бәйле өлешләрен менә Алина безнең хәзер таныштырып узар, һәм инде ул безнең эшчәнлегебезнең аерым бер юнәлеше. Рәхмәт. Исәнмесез, әлбәттә, дәвам итеп китәм. Идел Урал регионында яшәгән татарларның сөйләшләре, аларның үзенчәлекләре галимнәрнең игътибарын күптән үзеннән җәлеп итә. Менә шушы саллы хезмәтләрдә җыелган күп кырлы һәм бай мәгълүматлар һәм бүгенге көндәге комплекслы экспедицияләр дәвамында җыелган материалларга нигезләнеп, әлеге хезмәтләр әзерләнә. Иң беренче үземнең хезмәтем Оренбург өлкәсендәге татарларга багышланган, аларның тел үзенчәлекләрен система буларак, ягъни татар милли теленең бер элементы булган үзенчәлек буларак тикшерелә. Ул инде Оренбург территориясендәге җирле абориген төрки халыклар белән беррәттән анда күчеп килгән һәм шул сөйләшне формалаштыруда үз урын алган элементларны өйрәнәбез. Һәм инде, мәсәлән, шул ук ана сөйләшләре, Казан артындагы ана сөйләшләре белән Оренбург территориясендәге урта диалект һәм көнбатыш диалект сөйләшләрен чагыштырып, аларның уртак якларын ассызыклап күрсәтәбез. Мисал итеп, мәсәлән, шөккәтсезләнү дигән сүз бар. Оренбург территориясендә, шарлык сөйләшендә, шулай ук чиктәш Башкортстанда да бу ямьсезләнү, начар күренешкә килү дигән мәгънәдә. Ә мәсәлән, ана сөйләшендә, ягъни Мамадыш сөйләшендә шөккәтсез дигән сүз бар. Ул инде ямьсез дигән мәгънәдә. Димәк, ана сөйләше белән күчмә сөйләштә уртак тамыр формасы сакланган. Һәм инде бу хезмәттә төрле тематик төркемнәргә кагылган материаллар бирелгән. Икенче хезмәтне күрсәтеп китәсе килә. Бу яңадан басылып чыккан мәшһүр галимебез Дөрия Байрамовна Рамазанова тарафыннан язылган, ягъни көньяк Көнбатыш Башкортстандагы татар сөйләшләренең формалашуы. Һәм инде ассызыклап әйтәсе килә, тел материалларын автор һәрвакыт тарихи, этнографик мәгълүматлар белән нигезләп бара һәм аеруча әйтеп китергә кирәк, үзе шәхсән җыйган архивлардагы материал, ягъни төрле Оренбург, Уфа, Мәскәү шәһәрләрендәге архивлардагы документлар белән дәлилләнә. Һәм шулай ук әлеге сөйләшләр нәкъ татар теле системасына караганын ачыктан-ачык дәлилли. Ул инде тарихи аспекттан да карый, ягъни борынгы элементларның сакланганлыгын әйтә. Мәсәлән, шул ук ай-әй дифтонгын куллану. Мәсәлән, сөйләй, ташлай, үгәй дигән сүзләрдә, әйме? Һәм ул башкорт теленең үзенчәлеге дип әйтү дөрес булмас, чөнки ул башка татар сөйләшләрендә дә урта диалект, хәтта көнчыгыш диалектларда да урын ала. Һәм ул борынгы чордан ук, хәтта иске татар әдәби теленең 20 гасырга хәтлектә әле кулланышта була һәм татар башкорт өчен уртак тарихи күренеш дип әйтергә кирәк. Һәм монда бик күп дәлилләр, тарихи фактларга нигезләнеп бу фикер ачыла. Тагын бер хезмәт, ул да Булатова Минера Рәхимованың гомумән Башкортстан территориясендәге барлык татар сөйләшләрен өйрәнелгән хезмәт. Монда инде ул төрле аспекттан грамматик, фонетик, лексик аспектларда әлеге сөйләшләрнең урта һәм көнбатыш диалектларының сөйләшләрен өйрәнә, аларны үзара чагыштырып һәм башка төрки телләр белән чагыштырып, шулай ук әлеге сөйләшләрнең тулы бер система буларак татар теленең үзенчәлекле өлеше икәнен дәлилли. Анда карта буенча яңадан карый аласыз, сездә рәсем бардыр да, менә монда картада безнең Минера Булатова әзерләгән хезмәттә менә Башкортстанның картасы алынган һәм инде Башкортстан картасында кайсы районна бүленгән, Башкортстанда 54 район бар. Менә шушы районнарның кайсында татар теленең нинди сөйләшләре урын алган. Һәм без монда күрәбез, бөтенләй дә татар теле урын алмаган районнарны карый башласак, Башкортстандагы, монда без саный алабыз, Урал арты дибрәк йөртелгән җирдә 7 район кала татар теле бөтенләй дә урын алмаган. Менә бу хезмәтләрдән шушындый картинаны күрә алабыз. Һәм Башкортстанда таралган татар сөйләшләренә карата алар татар сөйләшләре икән дәлилләүче факторлар буларак, әйтеп киткәнемчә, шул ук ай-әй дифтонгын куллану, ул башка сөйләшләрдә дә табыла. Шулай ук и тәңгәллеге, мәсәлән, киртә, кәртә сүзләре, ул шулай ук башка урта диалект сөйләшләрендә дә чагылыш тапкан, шулай ук борынгы тарихи язма ядкәрләрдә дә урын алган. Шулай ук мисал итеп интерденталь the авазы, ул инде русча әйткәндә камень преткновения. Ләкин аның әйтелеше башкорт теленнән аермалы буларак әйтелү киңлеге дәрәҗәсе белән аерыла. Һәм шуны ассызыклап әйтергә кирәк, аның саңгырау пары th авазы кулланмый. Шунлыктан аны күп галимнәр инде дәлилләде, аны угор субстраты буларак карарга кирәк. Шунардан тыш әйтеп китәсе килә, диалект, ул диалектлар системасы диасистема дип атала. Ягъни бөтен диалектларда, бөтен сөйләшләрдә таралган үзенчәлекләр алар төш элемент дип атала. Барлык диалектлар өчен аңлаешлы. Мәсәлән, чиләк сүзенең диалекталь варианты бидерә. Бидерә, бидрә, бәдрә. Ул барлык сөйләшләрдә дә бар. Бу төш элемент. Ә Периферия элементлары алар берникадәр үзенчәлек алган элементлары. Һәм менә татар диалектологлары татар теле бүлә дигәннән шундый җавап бирәсе килә. Без аны аерымлыкларын, үзенчәлекләрен барлап, аның нәкъ бер телгә караган дәлиллибез дип әйтәсе килә. Мәсәлән, җир җиләге, каен җиләгенең әдәби телдәге җирле сөйләшләрдәге варианты. Мәсәлән, саз ягында ул тумар җиләге диләр, тумар җили. Ягъни тумар ул русча әйткәндә кочка. Ягъни шуны саз ягында, сазлыктагы шунда үсү җире белән бәйле. Төпекәй сөйләшендә, мәсәлән, тау җиле диләр. Тау, ягъни тауда үсә торган җиләк. Касыйм сөйләшендә ноу җиле, ягъни ноу ул сөйләштә болын мәгънәсендә, болында үскән. Сүзләр аерыла бит, аерыла, төрлечә яңгырый бит, ләкин монда әлеге төбәкләрдә яшәгән татарларның шушы дөньяга карашы, табигать шартларында үсү ареалы аерылганлыктан атама бирү, ягъни җиләк кайда үсә, шуның нигезендә атама бирелә. Һәм бу номинация бирү шушы төрле төбәктә яшәгән татарларның бер милләткә, бер телгә караганын ачыктан ачык дәлилли. Рәхмәт, без сорауларга күчик. Журналистларның нинди сораулары бар диалог, диалектлар буенча? Бармы сезнең сораулар? Бар? Әйе. Татар-информ, Гөлнар Гарифуллина. Безнең хәзер тагын нинди экспедицияләр көтелә әле менә якын киләчәктә, ниндирәк эшләр? Мөгаллимович, сезгә сорау. Экспедицияләр инде алар безнең 50 еллардан ук инде ул күпмедер күләмдә һәр төбәккә, менә бу бигрәк тә атлас төзегән вакытта ул инде өйрәнелеп чыккан күпмедер күләмдә. Әмма ләкин татар дөньясының бик киң җирлектә урын алуын исәпкә алып, диалектологлар да һәр төбәкне, һәр урынчылыкны тиешле дәрәҗәдә өйрәнелеп бетелмәгәннәр дә бар. Дөнья үзгәреп тора. 30-40 ел узды икән, димәк инде дөньяда үзгәрешләр бара. Шуңа күрә без нигезлерәк итеп өйрәнүгә күчәбез һәм инде өр-яңадан барлык төбәкләрне дә өйрәнеп чыгу максаты бара безнең. Һәр ел саен без 2-3 комплексный экспедиция. Менә Али Ришатович хәзер кыска гына әйтеп китәр. Себер төбәгенә, менә хәзер алар берничә ел Себер төбәгенә чыгалар. Теге вакытта өйрәнгәннәр. Ни өчен без шушы ук төбәкләргә яңадан чыгабыз? Али. Әйе, әлбәттә. Беренчедән, без Себернең инде булдык, әгәр дә Себерне алып карасак, Төмән өлкәсе, Омск өлкәсе, Новосибирск өлкәсе, Томск өлкәләрендә безнең 50-60 елларда галимәләребез булуга карамастан, ул төбәкләрне яңадан өйрәнеп чыктык. Чөнки тел ул һәрвакытта хәрәкәттә, ул һәрвакытта үсештә, или ул киресенчә бетүгә таба юнәлә. Без диалектологлар телнең бүгенге көндәге халәтен фиксировать итеп калырга тырышабыз. Бүгенге көндә телдә нинди үзгәрешләр бара, аңа нинди тәэсирләр ясала, ул ассимиляция күренешләре күзәтеләме башка тел белән. Без бу әйберләрне өйрәнергә тиешбез. Аннан соң менә без Иркутский өлкәсен өйрәнгәннән соң тагын бер безнең фәндә, диалектология фәнендә бик зур лакун барлыгы ачыкланды. Без Себердә өйрәнгән вакытта нигездә өйрәнеп чыктык Себер татарлары диалектына карага торган сөйләшләрне. Ә менә инде 17 гасырдан башлап, дип әйтик, бәлки төп күчешләр аңа хәтле инде, аңа хәтле Болгар чорыннан ук булганнар, Себер җирлекләренә Казан татарлары бик күпләп тә күчеп утыра. Ул ачлык еллары дисеңме, төрле сөргенлекләр дисеңме, кулак раскулачив иткән вакытлар дисеңме, зур акча эзләп барулар дисезме, бик күп татарлар Себергә күчеп утыралар. Һәм менә шушы Себергә күчеп утырган сөйләшләрне, күчеп утыру сөйләшләре безнең әле бөтенләй диярлек өйрәнелмәгән. Аларның хәтта безнең галимнәрнең аларның авылларына да кергән юк. Менә без беренче тапкыр шушыларны өйрәнү омтылышын ясадык Иркутск өлкәсенә кергәндә. Безнең шушы көннәрдә быел декабрь ахырына әлбәттә әзерләп чыгарабыз дибез. Иркутский шушы милли мәдәни мирасыбыз сериясе кысаларында Иркутский татарлары дигән китабыбыз чыгачак. Һәм икенче елга без планлаштырабыз Красноярский өлкәсендәге татар сөйләшләрен өйрәнергә. Анда әлбәттә бар бераз гына бер-ике авыл том сөйләшенең калмык сөйләшенә караганнары да бар. Әле безнең тагын шулай ук Бурятиядагы, Забайкальский крайлардагы сөйләшләр. Электән өйрәнелмәгән өлкәләр дә кала. Өлкәләр дә кала килә. Бурятияне эшкәртү бара безнең әзерләү, материал әзерләү, ягъни бөтенләй дә барылмаган, өйрәнелмәгән, яңадан-яңадан ачыла торган өлкәләр дә бар, төбәкләр бар. Шуңа күрә ул эш инде ул һәрвакыт дәвам итәчәк. Һәм инде менә бу китаплар турында сүз булды. Менә Иркутскига әзерлибез, ул инде безнең 21-нче китап. Менә шушы сериядән. Мәгълүмат өчен. Рәхмәт. Мөршидә Кыямова, Идел журналы. Менә яшерен батырын түгел бит инде, әйме Татарстанда да, татар авылларында да хәзер безнең әбиләребез русча сөйләшә, кызганычка каршы. Менә сез әллә кая Иркутскига, Себерләргә барасыз, сез каян эзләп табасыз шул татарча сөйләшә торган кешеләрне? Мин беренчедән шуңа аптырыйм. Беренче сорау шул. Икенчесе, менә кереш сүзендә Ким әфәнде әйтеп китте, татар авыллары тарихына нитәбез дип, менә минем беләсем килә. Безнең әллә кая китәсе түгел, Себергә дә, Иркутскка да, үзебезнең Татарстанда. Мәсәлән, Габдулла Тукайның Кушлавыч авылы, әйме? Аның тарихы язылганмы бездә, яки языламы, или язылып та мин белмичә калдыммы? Һәм шулай ук, мәсәлән, Каюм Насыри, татар милләте өчен зур шәхес. Аның авылы игътибарга алынамы галимнәр тарафыннан, юкмы? Менә шул сорау әлеге. Татарча сөйләшкән кешеләрне каян табасыз? Беренче татарча сөйләшкән кешеләрне ышанасызмы, юкмы? Алар әле бар. Һәм алар әле бик күп. Хәтта менә без узган елны, без 20 елны февраль аенда булдык. Себернең, Себердә бит иң зур сазлыклар системасы, Васюган сазлыклары системасы урнашкан. Шушында да безнең татарларыбыз яшәп яталар һәм бик яхшы авылда калалар яшьләр, чөнки аларга анда шөгыльләнергә эш бар, мөмкинлекләр бар. Алар инде күбесенчә анда теге табигать белән туклану исендә, балык тоту, аучылык, җиләк-җимеш җыю белән. Һәм авылда менә шушы сазлыкта яшәгән татарларның, яшьләрнең балалары да күбесенчә авылда кала. Шартлатып татарча сөйләшәләр. Әлбәттә, безнең информантларның күбесе инде. Ну, без бит инде аларны видеога төшерәбез, диктофоннарга яздырып кайтабыз. Беренчедән. Икенчедән, әле хәтта татарча укыта торган авыллар да бар. Ансы инде үзенә күрә бер гаҗәп. Мәсәлән, без шул ук нидә Новосибирск өлкәсендә Калабан районындагы Акбалык авылларында да сөйләш татар мәктәпләрен күреп, сөйләшүләрен күреп кайттык. Телне югалту процессы бармы дип әйтмибез. Ул барлык җирдә дә телне югалту процессы бара. Кайдадыр тизрәк, кайдадыр азрак. Әмма ләкин бүген әле безнең өйрәнәсе урыннарыбыз да бар, өйрәнәсе өлкәләребез, юнәлешләребез бар. Шуңа күрә без аны алдан ук әзерлибез, без мәгълүмат туплыйбыз, авылларны барлыйбыз. Шуңа күрә әле безнең эшләребез, менә инде тулы мәгълүмат түгелдер ул, кайбер җирдә яңгырап китә, 4000-нән артык татар авылы барлыгы турында Россиядә, белмим ул ни дәрәҗәдә тулы мәгълүматтыр. Без инде менә соңгы елларда 200-дән артык авылны өйрәнгәнбез, ягъни шушы рәвешле барабыз икән, безнең әле эшләсе дә эшләсе. Рәхмәт. Менә бу татар авыл тарихлары мәсьәләсендә мин шуны әйтеп китәрем. Без авылларның тарихын тарихи планда документлар нигезендә өйрәнүне беренче планга куймыйбыз. Без әлеге авыллардагы халык иҗаты аша, андагы риваят легендалар, төрле башка жанрлар аша, ниндидер шәҗәрәләр, кабер ташлары аша, менә шушы үзебезнең эшчәнлек юнәлеше ничек бара, без татар авылларының тарихына шушы яклап якын киләбез. Ә теге чын мәгънәсендә тарихчылар эшли торган юнәлеш, инде алар буенча эшләүчеләр бар. Тарих институты безнең Мәрҗани исемендәге авыл татар авылларының тарихы белән махсус рәвештә шөгыльләнә. Энциклопедия институтында да күпмедер күләмдә авылларны барлау процессы анда да бара. Һәм Институтлар бер-берегез белән элемтәдә? Ничек дип әйтик, элемтә барлыкка бар, әмма ләкин һәр институтның, һәр эшнең үз планы, үз мәсьәләгә якын килү бар. Аңлашып бетмәгән, безнең өчен безне канәгатьләндереп бетермәгән мәсьәләләр дә бар, ансын да яшерергә кирәк түгел. Чөнки без һәр авылның авылга үзебез барып, үзебез шунда эшләп, анда татарлар ни дәрәҗәдә яши, катнаш авыллармы алар, аның халык хәтерендә калган, сакланган тарихы, башкасы шушы яклап. Шуңа күрә безнең мәгълүматлар күпкә төгәлрәк дип исәплим мин. Ә инде шалтыратыпмы, ниндидер анда анкета тутырыпмы, моңынчы булган энциклопедиялардагы мәгълүматларны җыеп, авылларга карата мәгълүматны төрле яклап җыярга була. Тарихи яктан да энциклопедияларны, Википедияны ачсаң да анда күп мәгълүматлар алырга була. Әмма ләкин ул мәгълүматларда төгәлсезлекләр очрый. Безнең өчен ул комачау итә. Шуңа күрә без инде үзебез барып, анда татар авылы дип языла. Ул татар авылынданың бер өлешендә татарлар яши, икенче өлешендә башка милләтләр яши. Беренче булып кемнәр килеп урнашкан һәм башка, һәм башка менә шушы мәсьәләләр китә. Энциклопедияда да, Википедияда, башка интернетны ачсак та менә шушындый проблемалар килеп чыга. Шуңа күрә безнең үзебезнең эшчәнлегебез ул турыдан-туры барып, шунда аз дигәндә берәр көн эшләп, халык белән аралашып, материаллар туплау. Менә шушы рәвешле безнең эшчәнлегебезнең төп үзенчәлеге. Айгөл Җәмиловна, нәрсәдер әйтәсез? Әйе, беренче сорауга өстәп әйтәсем килә иде. Диалектларны өйрәнгәндә, сөйләшләрне өйрәнгәндә, анда ул аерым сәнгать дип әйтергә кирәк. Ул аның үзенең методлары бар. Ягъни менә сез әйтүегезчә, Татарстанда да, мәсәлән, шул ук Мамадыш, Азнакай, Актаныш районында безнең әби-бабайларыбыз, алар татарча сөйләшә, ләкин аларның сөйләштерер өчен вакыт кирәк. Без бер информант белән ким дигәндә 1-2 сәгать эшлибез. Ягъни турыдан-туры очрашып, алар сезгә ачылып, бөтен мәгълүматны салып бирми. Һәм дөрес әйтәсез, рус теленең дә йогынтысы көчле, татар әдәби теленең дә йогынтысы көчле. Шунлыктан алар бер күренешнең үзенчә үз сөйләшендә атамасын да беләләр, әдәби телдә дә беләләр. Һәм сер шунда, безгә аларның үз сөйләшендәге атаманы билгеләү кирәк. Һәм шунлыктан инде бу бик күләмле һәм вакыт сораган эш дип әйтергә кирәк. Рәхмәт. Һәм менә Бизнес онлайннан Альфред Мөхәммәт Рәхимов сорау биргән. Мин бу сорауны өлешчә биргән дә идем инде. Башкортстанда татарлар башкортның төньяк-көнбатыш диалектында сөйләшәләр диләр. Андый диалект бармы? Безнең диалектологлар башкорт коллегалары белән аралашамы? Ким Мөгаллимович, сез Башкорт коллегалары белән аралашу бар, әмма ләкин фәнни проблемаларга, милләткә бәйле булган фәнни юнәлешләргә әлбәттә инде безнең керү проблемасы бар. Шуңа күрә ниндидер уртак проектларга турыдан-туры шушы юнәлештә эшлибез дип әйтү мөмкинлеге юк. Бу инде табигый рәвештә. Әйтик, анда без халык иҗатын җыябызмы, ниндидер башка юнәлештә эшлибез, шул ук тел мәсьәләләрендә. Монда шактый катлаулы мәсьәлә, ниндидер бер проектка килеп чыгу. Икенчедән инде башкорт теленең диалекты дип ишетәбез икән, ул чагында һич югында әлеге диалектта дәүләтнең телевидениесында, радиосында чыгышлар, рәсми чыгышларда, башка җирдә ул турыдан-туры башкорт Башкортстанда дәүләт теле булган башкорт теле белән параллель рәвештә яңгырарга тиештер дип уйлыйм инде мин. Инде шушы рәвешле киләләр икән. Инде һич югында башкорт дәүләт телен формалаштыруда турыдан-туры катнашкан булырга тиештер инде бу диалект. Менә шушы әйберләрне без күрәбезме, күрмибезме? Менә телевидениене ачабыз икән, анда без әлбәттә бу диалекттагы сөйләшүне дә ишетмибез, радионы ачсак та. Шуңа күрә һәм инде шуны да әйтергә кирәк, менә бу соңгы күпмедер вакыт аралыгында әлеге диалект турында сүз бара икән, менә тел белгечләре миңа ялганларга ирек бирмәс. Фәннәр академиясендәге махсус шушы юнәлештә бүгенге көндә кичә бүген эшләүче галимнәрнең анда берсенең дә бу мәсьәләдә катнашканы юк. Башкортстан тарафыннан. Тагын да теге конкрет анда барысы да без белмәгән, ишетмәгән, тел белеменә бөтенләй дә якын булмаган, диалектология гына түгел, гомумән башкорт телен өйрәнүгә, гомумән төрки телләрне өйрәнүгә бөтенләй дә якын булмаган блогерлар кемнәрдер шөгыльләнә. Алар башкорт телен ни дәрәҗәдә беләләрдер, беләләр микән, мин әйтә алмыйм. Әмма ләкин анда галимнәр юк. Менә Башкортстанда татарлар башкортның төньяк-көнбатыш диалектында сөйләшәләр. Андый диалект бармы? Алайса мөмкин булса җавап биреп китәм. Әгәр дә ул башкорт теленең диалекты икән, димәк, анда әйтеп киткән төш башкорт теленең элементлары булырга тиеш. Әлеге территориядә таралган башкорт теленең башка диалектларында да хас булган, әйе, хас булган төш элементлар булырга тиеш. Ләкин алар юк. Мәсәлән, хәтта инде тартыклар системасына фонетикага гына килсәк тә, ул да булса С, Х авазларын куллану бу башкорт теленең специфик үзенчәлеге. Әлеге территориядәге таралган сөйләшләрдә бу үзенчәлек юк. Һәм шуны әйтеп китергә кирәк, әлбәттә, анда үзем дә Башкортстаннан буларак ул фикерне әйтә алам. Анда, Аллага шөкер, тату дус мөнәсәбәттә татарлар, башкортлар яши. Әлбәттә, татарча сөйләшкән башкортлар да бар. Татарча сөйләшә белгән. Башкортча сөйләшә белгән татарлар да бар. Ләкин шул ук вакытта алар үзен нинди милләттән булганын ачыктан-ачык беләләр, таныйлар, башкортмы ул, татармы ул. Һәм инде шул телдән сөйләшүдән чыгып, ниндидер милләткә күчерү ул урынсыз дип табам. Һәм инде өстәп кенә әйтәсем килә, менә комплексный экспедиция дигәннән мин нәрсә дип әйтәсем килә. Менә шушы территорияне, аерым территорияне алдык ди. Ул бит милләт мәсьәләсе телгә генә бәйле түгел, телне белүгә генә бәйле түгел. Менә әле без шушы ел дәвамында Башкортстанның бер 30лап районында тупланган халык иҗаты материалларын туплап 3 китаптан торган дөньяга чыгардык. Анда барлык жанрлар да бар. Анда риваят легендалар да бар, җырлар да бар, бәет мөнәҗәтләр дә бар, бөтенесе дә бар. Авыл тарихлары да бар. Менә монда чагыштырып карарга була башкорт халык иҗаты белән шушы 30 районнан тупланган материалларны чагыштырып карарга була. Нәрсә күрсәтә? Без анда икенчедән менә әле Стәрлебашта булдык, без өйрәндек, комплексный экспедиция булды, 2 китаптан торган мәгълүматны тупладык. Җырларыбыз нәрсә күрсәтә? Киемнәребез, аның безнең чигү бизәкләребез нәрсә күрсәтә? Менә шушылар комплексный рәвештә якын киләбез икән, менә нәкъ менә шушында күренә милләтнең, милләт буларак ул һич югында нәрсәдер, ниндидер элементлар сакланып кала. Аны берничек тә күпмедер вакыт эчендә генә югалтып булмый. Менә шушы комплексны якын киләбез икән, менә шушыннан без ачыклый алабыз бу территориядә кемнәр яшәгәнен. Без инде соңгы елларда Үзбәкстанга экспедиция булды, Кыргызстанга, Казахстанга экспедиция булды. Анда инде озак вакытлар яшәгән милләттәшләребез бар. Элегрәк авыл булып, бистә булып яшәгән. Анда инде ни дәрәҗәдә көчле тугандаш халыкларыбыз яши икәнен беләбез. Алар арасында да югалып бетмәгәннәр, үзләренең ата-бабаларын беләләр, кайсы яклап күчеп утырганнарын беләләр. Яшәү рәвешендәге татарлыкның һәр төбәк, һәр юнәлешен алып карыйбыз икән, татарлык күренеп тора. Димәк, ул болай гына юкка чыга торган элементлар түгел. Рәхмәт. Димәк, Татарстанның, Башкортстанның төньяк-көнбатышындагы сөйләшләрне без берничек тә башкорт диалектының сөйләшләре дип түгел, татар теленең сөйләшләре дип әйтәбез. Шуны әйтәсез килгән дип уйлыйм. Һәм тагын ике сорау миңа килгән. Беренчесе, менә сез дә әйтеп киткән идегез, укыту системасы теге элеккеге вакытта мөгаллимнәр, муллалар укытып бу телне татарлаштырган дигән сүз ни дәрәҗәдә дөрес? Шул сорауга җавап бирсәгез иде башта, кем мөгаллим өчен. Башкортстанның көнбатышында да татар укытучылары гына татарлаштырган халыкны дигән фикер. Ни дәрәҗә? Микрофонга. Күпмедер күләмдә яңгырады, аны инде элеккеге обком секретаре, хәзер исемен оныттым инде, обком секретаре булып эшләгән түгел, обком секретаре кем әле ул? Ниме, Ахунҗановмы кем? Нидә булды? Матбугатта булды. Менә алар әйтәләр, ул әйтә инде. Монда башкортлар яшәгән, башкорт телендә сөйләшкәннәр. Һәм инде мәдрәсәләрдә мөдәррисләр, мөгаллимнәр укыткан, матбугат, гәҗит, журнал аша, театрлар аша һәм башка менә шушы рәвешле монда яшәгән йөзләгән авылның, Башкортстанның яртысын дип алыйк инде, менә бу карта буенча карасак, яшәгән халык татар теленә, татар булып яшәүгә күчкән. Ну, күз алдына китереп карыйк, безнең матбугат кайчан дөньяга чыга? Беренче революциядән соң дөньяга чыга башлый газеталар. Димәк, инде без 20 гасыр турында сөйләшәбез. 20 гасырның авылларга барып җиткәнче ул матбугат ул дәрәҗәдә тәэсир итәрлек дәрәҗәгә җиткәнче ул инде совет власте килеп җитә. Театрларыбызның кайчан барлыкка килгәнен, аларның тәэсирен шулай ук беләбез. Мәдрәсәләр инде ул әлбәттә булган, һәр авылда булмаса да, әмма ләкин ул дәрәҗәдә тәэсир итү, ничек итеп ул шушы йөзләгән авылны юкка чыгарырлык дәрәҗәдә тәэсир итә ала, бу һич кенә дә мөмкин хәл түгел. Менә әле без баягынак сөйләшеп тордык, Казан артындагы Дөпьяз сөйләше. Гасырлар дәвамында менә шушында, анда ничәләп авыл бар икән безнең, исегездә түгелме? Түгел. Ну, унга якын авыл. Ни өчен Казан янында булып, матбугат шушында, радио, телевидение шушында, әдәби телдә укыту бара, һәм башка, һәм башка, шул ук радио, шул ук театрда шушында, башкасы да. Ни өчен шушындагы Дөпьяз сөйләше, татар теленең урта диалектның Дөпьяз сөйләшендә халык бүгенге көндә дә үз сөйләшендә аралашуны дәвам итә. Ни өчен ул юкка чыкмаган? Һәм юкка чыгарга җыенмый да. 10-га якын авылның, ә монда инде йөзләп авылның илаһы уптым күпмедер вакытта юкка чыгуы, бу инде һич кенә дә дәлил була алмый. Мин инде 50 еллар ахырында дөньяга килгән кеше, мин 19 гасырда дөньяга килгән минем әби-бабалар башка өлкән яшьтәге кешеләр белән күпмедер күләмдә аралашып үскән кеше. Минем агайлар, әти-әни 20 елларда дөньяда килгәннәр. Димәк, алар инде 19 гасырның уртасында аз дигәндә шушы вакытта яшәп гомер кичергән кешеләрнең балалары, оныклары. Кайда? Кайсы вакытка кадәр безгә барырга кирәк? Башкорт теленең элементларын, башкортча, башкорт булып яшәү рәвешен күз алдына китерер өчен. Ягъни 19-нчы, без үзебез белгән кешеләр шул 19 гасыр кешеләре. Тагын нинди дәрәҗәдә тирәнлеккә төшәргә кирәк моны эзләр өчен. Шуңа күрә бу берничек тә, шуңа күрә әйтәм, бу дәлил берничек тә дәлил була алмый. Бу матбугатка интервью вакытында бирелгән күпмедер күләмдә әйтелгән сүзләр. Шуңа күрә инде тел белгечләре бу юнәлештә эшләүчеләр, профессионаллар бу мәсьәләгә һич кенә дә катнашмаган, әле дә катнашмыйлар. Һәм инде интернет аша, төрле матбугат ниләре аша блогерларның, төрле политтехнологларның бу мәсьәләгә керүе ул инде профессиональ дәрәҗәдә мәсьәләне нигезләү түгел һич кенә дә. Һәм менә тагын бу сорауның бер өлешедер инде, төньяк көнбатыштагы халыкның сөйләмен башкорт теленең теле сөйләменең борынгырак варианты дигән сүз әйтелгән иде. Моңа сез фикер белдерә аласызмы? Алексей Шатович, сез әйтәсезме? Кайсы? Димәк, безнең сөйләмебез аларныкына караганда борынгырак икән, димәк, без борынгырак халык дигән фикер әйтергә була инде монда. Бу мантыйк буенча барсаң, микрофон, микрофон. Мантыйк буенча барсак, без бит татар теленә килеп чыгабыз да, анда да татар теле икәненә килеп чыгабыз инде. Башка бит мантыйк башка юл буенча бара алмый. Шуны өстәп әйтеп китәсе килә. Борынгы башкорт теле чагылган, мәсәлән, шул ук сез әйтеп киткән мисалдан инде ул кириллицада язылган хезмәтләрдә, беренче башкорт хезмәтләрдә шушы территориядә Көнбатыш Башкортстандагы сөйләшләр турында, башкорт телендәге сөйләшләр турында бер сүз дә юк. Рәхмәт. Һәм без бер генә сорау бирим. Шулай интернеттан, WhatsApp'тан килгән сорау, бик үк кагылмаса да бәлки инде Казандагы Яңа бистә сөйләме турында сораганнар. Аны диалектка кертергә буламы? Ул диалект дип санала аламы? Әллә ул жаргон сөйләме, Яңа бистә сөйләме, сөйләшеме, сөйләме? Сөйләш буларак формалашканмы дигән сорауны куярга. Бәлки шулай да. Әй, андый шәһәр территориясендә төрле сөйләш вәкилләре, төрле диалект вәкилләре җыелып, ул вакыттагы ул сөйләм, ул атала шәһәр койнасы сөйләше дип атала. Ул диалект түгел. Ул койна, ул ягъни төрле менә шушындый төрле сөйләш вәкилләренең тупланмасын әйткән хәлдә, нигездә бүгенге көндә дип әйтик инде. Бездә бит менә миннән сораганнары булды. Сезнең бүгенге көндәге сезнең тирә-яктагы кешеләр нинди диалектта күбрәк сөйләшәләр дигән сорау бирделәр бер рус изданиесының журналисты. Без әйтәбез, безнең беренчедән әйләнә-тирәбездәге мохит ул күбесенчә безне әдәби телдә сөйләшергә мәҗбүр итә. Һәм бүгенге көндәге менә зур шәһәрләрдә яшәгән татарлар да алар нигездә, бәлки идеаль вариантта түгелдер, алар нигездә татар әдәби телендә сөйләшәләр. Менә монда мин шуңа шушыннан түгәрәкләп куясым килә, менә шушы әйбергә тагын бер басып. Татар милли әдәби теленең элементлары бар. Татар милли әдәби теле тора, диалектлардан тора, әдәби телдән тора. Әдәби телнең нигезендә әдәби тел Әдәби тел шушы татар теленең диалектлары нигезендә үсеп чыга һәм формалаша. Шуңа күрә алар бер-берсен тулыландырып тора торган бер система. Әгәр дә кемдә булса татар теленең диалектлары, бүгенге көндә безнең диалектларыбыз кирәк түгел дигән сүз әйтә икән, бу безнең туган телебезгә, бу безнең тамырыбызга, нигезебезгә балта чабу сымак күренеш итеп бәяләр идем мин моны. Менә бу Казан татарлары Яңа бистә турында мин үзем берничә ел элек шулай кызыксынган идем һәм нәкъ менә шу Яңа бистәдә туып үскән әтисе, әнисе ягыннан да ике, хотя бы ике буын, башта өч буын дип эзләп караган идем мин аны. Ике буын әтисе, бабасы шушы Яңа бистәдә туган информантлар табып, шулар белән сөйләшеп. Һәм шактый кешене табып, шулар белән мин сөйләштем. Һәм аларның язмалары миндә хәзер дә саклана. Алар нигездә нәкъ менә шушы әдәби телгә якын, әдәби телдә сөйләшәләр. Рәхмәт. Мисалга китереп узарга була инде безнең танылган тел белгече Фәрит Хакимҗанов шунда туып үскән кеше, Сәлим абый Гыйләҗетдинов шунда туып үскән кеше. Менә шушы рәвешле минем җәмәгать тә шунда туып үскән икенче, өченче буын буларак. Шуңа күрә мин инде азмы күпме алар белән шулай ук менә Олег Ришатович әйткән, менә шушы шәһәр янындагы, әйтик, алар һәрберсе батында инде, әйтик, берничә заводта, берничә шушындый предприятиедә эшләп гомер кичергән кешеләр озак вакытлар дәвамында аларның ниндидер күләмдә үзенчәлекләре формалашырга мөмкин телләрендәге. Бәлкем инде күбрәк каяндыр күчеп утыручыларның сан ягыннан күбрәк булган очракта аларның теле ниндидер мәсьәләләрдә өстенлек алырга. Безнең вакытыбыз төгәлләнде. Барыгызга да зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Менә бу карталарны фотога төшереп ала аласыз. Күз алдына китерү өчен бик уңайлы эшләнгән.